Bütün dünya atına davamında şaulagan vaqıqalarını bir şitke qoyup, iң yaqını, üstəldəgi ikmək, yəqni azıq-tülük iminligin təmin etü məsələsindən başlayıb. Bu atnada Respublikanın iki ministrlığı azıq-tülük həm sənəqətniklər яңалык җиткерде. Узган ел бездә җитештерелгән азык-түлекнең 28% гына федераль кибет киштәләренә эләккән. Шунлыктан үзебез иң аграр төбәк була торып та, шәһәр халкы бәрәңге кишер суганы я шителнекен, я башка төбәкнекен сатып ала. Акча да читкә китә. Гомумән, соңгы вакытта федераль шелтәрләрнең экспансиясы көчәйде дип белгечләр, һәм бу безнең фермерлар файдасына түгел. Нигә мәсәлә 20 ел көн кадагында була торып та, алга китеш процентлары зур түгел. Федераллар йөрәгенә юл салган җитештерүчеләр нинди киңәш бирә? Хәлдән чыгу юлын башкача тапкан эшмәкәрләр мисалы да алдагы репортажда. Benim kulda күрәсез менә бу кишерләр, ул гос буенча безнең 3 сантиметрдан тотынып, менә бу номында 7-8 сантиметрдан узганны да алмыйлар. Аннан соң 3 сантиметрга җиткәннәрне дә алмыйлар. Танылган фермер Миңталип Миннехановны федераль шелтәрләр шулай кире борганнар. Ул бәрәңге кишер чигендер җитештерә, кооператив оештырганнар, азык-төлекне җыеп, чистартып, товар итеп ясап чыгаралар. Ләкин төбәк кибетләреннән арып китә алмыйлар. Федераль шелтәрләргә ишекләр ябык. Бик капризный дип әйтергә кирәк. Без бит инде продукцияны гос буенча куярга тиеш, алар, значит, үзләрен хотелкалар белә. Бәрәңге 40 мм-дан әгәр дә ки стандартка керә икән, алар бәрәңгене, значит, 5 см ярымнан гына ала. Скидка да ала. И, значит, скидка да алып, и продукцияны отказать итәргә мөртләр, кайтарга мөртләр. Соңгы елларда Татарстанда федераль шелтәрләр басты, анда азык-төлек эшчезрак да, кеше дә күп йөри. На самом деле у нас минимальный процент. Татарстанда җитештерелгән азык-төлек федераль шелтәрендә бик аз дәрәҗәдә. Бездә нәрсә тора? Сез нәрсә эшләргә тиеш? Әлеге мәсьәләгә Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы ныклап тотынды. Рәсми мәгълүматлар буенча Татарстанда җитештерелгән продуктларның бары 28% гына федераль кибетләрдә сатыла. 7% базар һәм төбәк кибетләрендә, калган 58% башка юллар белән. Федераль кибетләрне күздән кичерик. Татарстанда җитештерелгән азык-төлекнең иң күп өлешен менә шушы сөт ризыкларында очратырга була. Аеруча кефир, сөт, акмай һәм башка товарлар махсус Татарстан продукты дип аталган һәм республиканың дәүләт гербы күрсәтелгән этикетка белән билгеләнгән. Һәм минем исәпләүләр буенча гына да бу бүлектә 30дан артык Татарстанда җитештерелгән продуктлар күрсәтелгән. Шундый ук хәл ит ризыклары бүлегендә дә аеруча хәләл казылыкларда менә карагыз биредә барысы да диярлек Татарстан ризыклары. Төп проблемалы урын ул әлбәттә яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр. Биредә менә Мәскәү бәрәңгесе, Воронеж суганнары һәм әлбәттә Ростов кәбестәсе. Берсе дә Татарстанныкы түгел. Ярмарки, которые бывают нечасто, и оказывается, производителей в Татарстане много. Выбор большой, а в сетях не найдешь. Миннәсе алдым әле анда. Да, беренче Татарстанныкы. Монда юк, но мин алырга теләгән идем. Иде бар икән дидем дә алмадым пока. Я говорю, почему бы нет? Покупать татарстанскую. Чтобы кого-то завести на данный момент, мы должны уже кого-то подвинуть. И яндагы кибетләрдә киштәләр кичкенә, кемнеңдер продуктын куяр өчен без башкасын прилавкадан алып атырга тиеш. Шуңа да җитештерүче отышлы бәя һәм шартлар тәкъдим итәргә тиеш. Шунсыз башка товарны кысрыклап чыгарып булмый. X5 Retail Group'ның карамагында 3 зур федераль шелтәр. Алар кечкенә җитештерүчеләрдән азык-төлекне берничә кибет өчен генә аз күләмдә ала алмыйбыз диләр. Процесс захода мелких и средних производителей, он должен быть постепенным. Кече һәм урта җитештерүчеләргә иң элек брендын танытырга кирәк. Башка кибетләргә керергә, аннан төбәк шелтәрләренә, халык аның товарын белә башлагач кына федераль шелтәргә керергә тиеш. Шулай да федераль шелтәрләргә үтеп керә алучылар бар. Менә бу Сәламәт продуктлар фабрикасы 5 ел элек Лаеш районының Сакурый бистәсендә үләнлечә җитештерә башлыйлар. Беренче тапкыр без кермәдек. Аннан соң без упаковкасы, рецептурлар үзгәрдек, бәясе төшердек, яңа бренд булдырдык. Шуннан соң гына федераль шелтәргә эләгәләр. Бүген аларның чәен Россиянең 60 төбәгендә 30 мең кибеттә саталар. Обязательное требование это проведение аудита. Контракт төзер алдыннан федераль шелтәрләр бездә аудит ясады. Безнең товарлар югары таләпләргә туры киләме дип тикшерделәр. Аларның белгечләре әйтүенчә, 20-30% предприятиеләр мондый аудитларны үтә алмыйлар. Башкаларга, кечкенә җитештерүчеләргә нишләргә? Менә бу Марииленең ит продукциясе җитештерүче зур ширкәте кибет. Алар Татарстанда махсуслашкан кибетләрен ача тора. Киштәләрендә республикада җитештерелгән продукциягә дә урын таба алалар. Сыр булсынмы, чәкчәкме, ипиме. Так, здесь у нас татарстанская продукция, хлеб Казанской фабрики хлеба.
Казанда фермерлар җитештергән азык-төлекне сату буенча махсуслашкан сәүдә нокталары да барлыкка килә башлады. Алар торак йортларда да урнашкан булырга мөмкин. Монда инде зур күләмдә товар сорамыйлар. Фермер китерә икән, киштә дә була. Китереп җитешми икән, булганын сата торалар. Әйтик, без адымнар тапшыруының берсендә күрсәткән виноград җитештерүче Айрат Ялалетдинов та көзен үз җимешләрен шушы кибетләрнең берсе аша казанлыларга тәкъдим итте. Федераль кибеткә керә алмаганнар өчен моны яңа эш алымы диләр. Татарстан фермерлары 50-дән артык фермер белән эш итәбез. Менә саба итләре, менә монда яшел үзән тавыклары, безнең Татарстан яшелчәсе. Кырт, каймак, рукола, кайнатмалар фермерлар җитештерә торган азык-төлекләр шактый, ләкин мондый кибетләр Казанда әлегә бармак белән санарлар. Одним из способов решения данной проблемы может стать... Әлеге мәсьәләне федераль челтәрләрдә фермерлар почмагы булдырып хәл итәргә була. Хәзер Магнит та шундый проектны тормышка ашырмакчы. Башка төбәкләрдә дә кызыксыну зур. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм сәүдә министрлыклары бу юнәлештә эшне көчәйтмәкче, төп игътибар кече һәм урта җитештерүчеләргә булачак. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Вадим Илларионов, Александр Лобанов. Яңа гасыр каналы.